Гаилә ядкарларын кадерләп саклаучы, аларны тәртипләп музей дәрәҗәсенә җиткергән райондашларыбыз берничә. Тәскира апа Низамиева да ишек алдындагы кечкенә келәтен җәйге музейга әверелдергән. Биредә аның кул эшләнмәләре саклана. 5-7 лампа яктысында чигеп, бирнә сандыгы өчен әзерләгәннәре аеруча кадерле. Хатын-кызларның иштән кия торган балайымыз дигәндә, баланы каплап торыр өчен, күкрәккә салкын тимәсен өчен эшләнгән әйбер бу. Бу яка түгел, бу күкрәкчә. Лаеклы елга чыккач та тынгысыз куллары матурлык тудыруны дәвам иткән. Һәр эшен бисмилла белән башларга өйрәнгән Тәскира апаның эшләренә дә бисмилла сүзләре чигелгән. Лампаңны кабызасың, Аллаһ сүзе килеп чыга. Бусы инде менә кухнядагы плафон бит инде. Заман үзгәрә барып, чигү, бәйләү өчен материаллар төрлеләнә барган саен, Тәскира апа аларны да кулланырга өйрәнгән. Шәкертләре дә кул эшләрен бүләк итә икән. Бусы инде кыз чагында Бирнәгә килгән, инде Бирнәнең шулай чигелгән. Ничәнче еллар булды микән? Бу инде 61 еллар инде булар. Мин 64 елда кияүгә чыктым. Тәскира апаның гаилә шәҗәрәсе дә үзенчәлекле, беркемнекендә кабатламый. Балаларга аннан күреп үзләренең нәсел җепләрен шул үрнәктә эшләү теләге тудырырлык итеп ясалган. Биятам сугышта үлгән 1942 елда, шуның җиңүнең 75 еллыгына шуның нәсел нәсәбен таптым. 500 кеше, 500 туган тап, шунда менә шушы имеш нигә бабайга фронтка хат язган араның печатләре дә бар шул заманныкы. РСФСРның атказанган укытучысы, үзенең туган авылы Врашбашта 40 ел татар теле һәм әдәбияты укытып лаеклы ялга чыккан Тәскира Низамиева бүген дә тынгысызлыгы белән таң калдыра. Ул авылның тарихын, аның кешеләре язмышын, истәлекле урыннары турындагы кызыклы фактларны җентекләп туплый, китапчыклар итеп эшли, аларны авылдашларына тарата. Сугыш чоры балалары бит инде, алар аның иң яшенә дә 80 яшь хәзер. Алар үлеп беттеләр бит инде хәзер. Хәзер 9 май бәйрәмен үткәрергә сугыш ветераннары юк, тыл ветераннары юк, сугыш чоры балалары. Җиңүнең 75 еллыгына менә шулай. Шунда шушы сугыш чоры 41 сугыш чоры баласының истәлеген язып алдым мин. Бу эшләрен Тәскира апа бик оста итеп тагын бер вазифасы, 20 елдан артык абыстайлык эше белән үреп алып бара. Балаларга дини һәм әхлакый белем бирүне ул үзенең намус эше итеп алган. Һәр нәрсәне күңел күзе белән күрә, йөрәге аша кичерә һәм үтемле итеп балаларга да җиткерә белүче мөгаллиме абыстайдан үрнәк алып, башка авылларда да җиң сызганып эшкә тотыныр чак җитте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.